Bütün Россия татар авыллары Сабан туйы беренче тапкыр Татарстан Республикасында. Узак көттек ди мөслим халкы. Югары дәрәҗәдә оештырылган милли бәйрәмебез бөтен Россиядән милләттәшләребезне бер мәйданга җыйды. 11-нче Бөтен Россия татар авыллары Сабан туйының күңелле мизгелләре Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Bizning xalqimiz gumir-gumirda ishli deb bilgan, yo'lda ita bilgan. Bugun biz Tatariston Respublikasi Muslim rayonida. Bunda bugun zo'r voqea. Butun Rossiya tatar avullari Saban to'yida. Birinchidan endi bizning uchun endi bek zo'r xizmat bo'ldi, chunki bu maydonni biz 2 yil әзерләдек. Бик күп халкымда бүтән булган оешмалар, предприятиялар, бизнес структура бөтенсе катнашып шундый бик матур майданчык килеп чыкты. Әлбәттә инде бу зур хезмәт. Бүгенге көн инде әлбәттә ул безнең өчен имтихан. Бәйрәм булгач, әлбәттә милли ризыкларыбыз. Әйтегез әле, нәрсәләр пешерәсез сез бүген? Кыстыбый, бәлеш, менә махсус миш эшләттек. Рәхәтләнеп коймак пешерәбез монда, бәлеш пешердек менә бүген. Брай биткасы пешә безнең. Рай биткасы һәм бәлеш табыны бас түрендә. Алар булмаса хөрмәт, ярлы булып күренә. Хөрмәтле кунаклар, сыйлы табыныбызга рәхим итегез. Каз, үрдәк бәбкәсе белән тулган ишек аллары кышылыкта дан казана. Мөслимнең уңганнары. Элек-электән татар халкының шушы июль айында кызу пешәнеште булган. Безнең әби бабайларыбыз бар халык басуга төшкәннәр. Монда чын авыл тормышы гөрли, билгеле кайда хезмәт шунда җырбию. Мөслимнәргә Төмән өлкәсеннән килгән милләттәшләребез дә кушылды. Дөрес, бүген бер майданда илебезнең 45 төбәгеннән җыелган татарлар очраша, күңел ача. Бәйрәм бүген. Бәйрәм генә түгел, бу безнең ерак-ерактан килгән ата-бабаларыбызның искә алу. Моның алдыннан Камышыда булган evimizde. Тоже матур. Бunda анардан да матуррак. Biz Saban toyunu sagınıp kildik Müslim rayonuna. Benim birinci tapkır Müslim'de bulu. Bik de әзерләнгәннәр инде. Müslimler әзерләнгәннәр бик матур инде. Урны матур. Халык бик күп. Халык шатланып безнең менә бу Сабан туй бәйрәменә төрле өлкәләрдән килгәннәр. Бөтен Россиядән biz bunlarga бик шат, бик матур Сабан туйлар бара үтә. Билгеле инде һәр район үзенчә әзерләнгән. Менә мәсәлән Азнакай районы Таллы бүләктән Җигүле атап килгәннәр. Ничек инде җилдереп атта йөреп алмыйсың. Сабан туй бит бүген, әйме? Әйдәгез киттек. Җигүле атта җилдереп киттек 5000 халыкны сыйдырышлы Сабан туй майданына. Анда билгеле кунакларны җыр-бию, сый-хөрмәт, бүләкләр белән каршы алалар. Татарстан Республикасы президенты халкыбызны котлый. Әлбәттә, Сабан туй аша без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебезнең ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләрне сакларга зур мөмкинлек. Шуңа күрә Сабан туй безнең өчен зур бәйрәм. Сезне һәммәгезне дә бүгенге зур бәйрәм белән Сабан туй белән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасының Мөслим районында 11-нче Бөтен Россия авыл Сабан туйы, Бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы һәм Мөслим муниципаль районы тырышлыгы белән оештырылды. Яңа гасыр каналы бәйрәмне турыдан-туры эфирга чыгып, бөтен дөньяга күрсәтте. Меңләгән милләттәшләребез бүгенге көндә Татарстанда беренче тапкыр уздырыла торган Мөслим җирлегендә Бөтен Россия авыл Сабан туйы җыелды. Һәм инде киләсе елга әлеге барлык делегацияларны да һәм татар дөньясы милләттәшләребезне Мордовияның Ләмберә районының Аксун авылында көтеп калабыз. Уеннар, ат чабышлары һәм әлбәттә көрәш халыкны үз майданына җыйды. Көрәш кичке 6-га кадәр барды. Нәтиҗәдә хөрмәтле тамашачыларыбыз, 11-нче Бөтен Россия татар авыллары Сабан туйының абсолют батыры игълан ителде. Муса, ничек булды бүгенге көрәш? Көрәш авыр булды. Аллага шөкер итеп чыктым. Призовойлар бер нәрсә юк, көне буе көрәштек. Мин бер елны Чувашия өлкәсендә тушы федераль Сабан туйда батыр калган идем.
Мин батыр калдым да машинаны лотерея уйнаттылар. Менә быел Аллага шөкер тагын батыр каларга туры килде. И мин батыр калгач тагын машина уйнаттылар. Ну или шулай совпадение, или мин батыр калганда гына шундый инде. В итоге лотерея уйнатабыз диләр. Мәр судьяларның берәр интереслары бардыр, анысын мин әйтә алмыйм. Аллаһ Тәгалә үзе белә, и үзләре белә ул кешеләр. Булай мондый сабантуйларда бүтән көрәшәсең килми, так как гаделлек, дөрестлек юк. Көрәш булгач төрле хәлләр була инде, фикерләр дә төрле, ничек кенә булмасын, бәйрәм. Ләйсән Асадретдинова, татарлар, Мөслим, Татарстан Республикасы.